Selamun Aleyküm. İttişler, min birinciden bizim milletişlerine hem Kazan şehirinde hem Tatarsan'da yaşayışı e, okutuşlarına, e, mektepte hem gimnazirada okuyan okutuşlarına təqdim bilen çıkan. Biz mene Татар Tatar, bütün Dünya Tatar Kongresinin Öğüştürü Komitetinin hem uzi bizden Kazan'da tüzülgen Tatar һәм э Казанда э эҗат эҗат иренучы балаларның сарайының э али шәһисемендәге э берләшип без 15нче татар гимназиясендә сөйләшеп, музейлар музейларга чаку һәм балаларны түбәк үйрәнүгә чакыру өчен, э инде өчен э бер э яш түбәкче дигән юллык краевет без инде чаршамба һәм шинбә күндәрә алиш сораендә алиши исемендәге сорайда дәресләр алып барабыз һәм татар түбәкләренең үрәнүнең инде мәсьәләләре, һәйкәлләрне үрәнү, археология, эпиграфика, архитектура, прамещенск һәйкәлләре, архив материаллары, шәҗәрләрне үрәнү балаларны иретечәкбез һәм мөмкин булганда башка түбәкләрне, регионларның чит илде, мәсәлән, Орта Азия һәм безнең инде күбрәк без иҗтибарый тәбистә тарсаңга, ләкин аларны үрәтүгә һәм балаларны э-э югары оку йортына кирттергә әзер рәвешәмдә бергә уйлыйбыз. Менә ул эш мәнде хәзер инде безнең Юнный Краевдә төйбез, яшь түбәкче октябрь айыndan х kişiе анда чоқырабыз хәм миләттәшләргә әйтәсібіз ккилә бізнең б белән біргә бізнең қазында төзүлгән төбәкшіəнең ұышmasıна біргәшләргә чоқырабыз